Әфәрин сәлкішлер аланар қамендіміздің яратқан Әл апа, зор рәхмәт сиңа. Демәк, достар, менә ниһаят без килеп җиттек соңгы көнгә 5-нче форум медиа биләр форумының соңгы көненә. Һәм инде тиздән без ябылу тантанасын, һәм инде безнең концертыбызны да башлап җибәрәчәкбез. Әлегә әйдәгез урыннарга утырышыйк һәм кәйфебезне күтәрик генә. Ярый, достар, тагын бер сорап китәм. Аланнар, кәйф чексездән. Бик шәп, достар, инде без күчәбез безнең ябылу тантанасына. Һәм инде бу сәхнәгә мин чакырып калам безнең яраткан Айгөл апаны. Сәләт яшьләр үзәгенең директорын һәм инде форумның штаб җитәкчесе. Әйдәгез аны алкышлыйк. Айгөл апа, сиңа сүз. Хәерле кич, медиа биләр форум, сәлам, сәләт. Сезгә ошадымы смена? Сезгә бүген сезне яратып, сезне сагынып һәм сезне сәламләү өчен килде безнең зур кунагыбыз. Ул да булса Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Ринат абый Садыйков. Әйдәгез каты-каты алкышлар бирик безнең Ринат абыйыбызга. Һәм сезне сәламләү өчен сүзне тапшырабыз Ринат Наилевич сезгә, Ринат абый сезгә сүз. Хәерле кич, исәнмесез? Добрый вечер. Кәеф ничек? Хәерле кич, исәнмесез? Хөрмәтле балаларыбыз, biz әлбәттә бәхетле, нишләп әйтсәк, безнең сәләтебез бар, безнең мөмкинлек бар. Менә 45 районыбыз, шәһәребез, аларның делегатлары монда, безнең сәләт аланыбызда. Я уверен, что вы все 100% счастливы, потому что вы каждый год имеете возможность приезжать сюда. Мы как поддерживали, так и всегда будем поддерживать движение и сообщество «Салят». И я сегодня передаю вам большие слова и теплые слова. Дорогие друзья, я передаю вам привет от нашего раиса Республики Татарстан Рустама Нургалеевича Миниханова. И давайте мы поаплодируем ему и скажем спасибо большое. Рахмат сүзләрен әйтәбез. Менә шулның зур мөмкинлекләре өчен. Сәләткә быел 30 яшь. Шуңа күрә без Айгөл апа сезне, сезнең командагызны да тәбриклибез. Бу зур уңыш һәм бу зур хезмәт. Шул менә зур хезмәт өчен сезгә, безнең җитәкчеләребезгә, безнең әйдәманнарга, һәрбер кешегә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Бәйрәм белән. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт Ринат абый. Әйдәгез әле Ринат абыйны каты-каты итеп алкышлыйк. Без һәр вакыт бергә эшлибез. Һәм зур рәхмәт әлбәттә сәләтне үстергән, сәләткә ярдәм иткән һәрбер командаларга, һәрбер кешеләргә һәм һичшиксез 94 елдан башлап сәләт башлану белән ул Яшьләр эшләре министрлыгы белән бергә башланып китте. Һәм әйдәгез әле рәхмәт сүзен безнең Яшьләр эшләре министрлыгына әйтик. 3-15.
Шулай әлбәттә рәхмәт безгә ярдәм итүче барлык министрлыклар, Мәгариф һәм фән министрлыгы, безнең мәдәният министрлыгы. Рәхмәт әлбәттә безне һәр вакыт Алексеевскида көтеп торган Сергей Анатольевич һәм аның командасына. Әлбәттә рәхмәт сезнең әти-әниләрегезгә, рәхмәт безнең остазларга, рәхмәт әйдәманнарга, баш җитәкләргә, оештыручыларга, рәхмәт сезгә сәлкешләр булганыгыз өчен без сезне яратабыз. Әйдәгез әле үзегезне алкышлагыз. Һәм инде менә шундый күңелсез мизгелләр дә килеп җитте. Ни өчен дигәндә, чөнки хәзер ябылу тантанасы һәм ябылу тантанасында безнең әлемнәрне дә төшерү бар. Сез әзерме? Әзер булгач, димәк, игътибар әлемнәргә. Һава торышы бүген шулай ук йылый, чөнки без кайтып китәбез. Яңгыр булуга сәбәпле без монда җыелдык. Әйдәманнар, ярдәм итсәгез иде, biz әзербез әлемнәрне төшерергә. Игътибар. Һәм 2024 елның Халыкара яшьләр уку-укыту сәләт форумының медиа-биләр форумы әлемен төшерергә. Шулай итеп, безнең медиа-биләр форумы ябык дип игълан ителә. Әфәрин, зур рәхмәт Ринат абый, зур рәхмәт Айгөл апа. Без сезне затабыз, һәм инде әйдәгез тагын бер бергәләшеп рәхмәт сүзен әйтеп китик. 3-15. Инде әйдәгез тагын бергәләшеп барыбыз да белгән сүрәнне дә әйтеп китик. Без бердәм, без көчле. Әфәрин, дуслар, әфәрин инде. Менә шулай тиз генә дә безнең кичке чарабызның концерты да якынлашып килә. Сез аңа әзерме? Бик шәп дуслар, без дә әзер, һәм инде безнең сәләт хатирәләре дигән концертыбыз тиздән башланып китәчәк. Сезгә матур караулар теләп калабыз. Бик игътибарлы булыгыз һәм экраннарга карарга онытмагыз. Мең 994-тә Арчада ул башланды. Иң сәләтле балаларны ул үзенә туплады. Шул вакыттан һәр ел сайын масштаблары киңәя. Сәләт эшчәнлеген бүген бар дөнья белә күрә. Сәләткә ултыз, берләшмәдә юбилей, бергәләп без туплыйбыз, мең яшьле сәләтебез. Сәләткә ултыз, берләшмәдә юбилей, бергәләп без туплыйбыз, мең яшьле сәләтебез.
Һәр башкарган эш күңелләрдә хатирә булып кала. Фотоальбомнар, видеокассеталар ул хатирәләрне йөрәкләрдә зак вакыт дәвамында сакларга ярдәм итә. Сәләт альбомы күптән түгел генә кебек барлыкка килгән иде. Әмма ул да быел үзенең 30 еллык битләрен тутырып килә. Уйламаганда 30 ел вакыт узып та киткән. Әйе, вакытның чаба торган сыйфаты бардыр күрәсең. Шул ашыгып уза торган вакыт кысаларында мизгелне ничек сизеп калырга соң? Якын кешеләрең белән бергә булганда, мәхәббәт җылылыгын тойганда, андый фикерләр сине борчырга тиеш түгел. Һәм хәзер сез янәдән Җанлы Сәләт студиясында. Җылы хатирәләргә багышланган эфирыбызны бергә, мәхәббәтебезне бүлешеп карыйк. Я пропитанный бедой, но как я не буду. Ты чистая залитый, но я не забуду день, когда мы встретились с тобой. Поцарапался бритвой, заставь мыть посуду. Я не кто-то элита, но я не забуду день, когда мы встретились с тобой. Желание дарить улыбку по утрам не исчезнет никогда из моих ран. Течет любовь к свиданиям с тобой и твоим бывшим парнем. Ты лучшее, что было у меня. Сколько бы про нас не говорили мы, он такой, она сякая, пусть знают. Мы сами знаем, что нам делать нужно. Беруши выше, чтобы не слушать, целоваться в душе. Даже если душно, даже если дружно, все отвернутся от нас. Мы будем танцевать, непонятно шевелиться, невнятно говорить. Раз, два, три, раз, три, три, два раза сейчас. Давай припев еще раз желание дарить улыбку по утрам не исчезнет никогда из моих ран. Течет любовь к свиданиям с тобой и твоим бывшим парнем. Ты лучшее, что было у меня. Рахмет, Бигзор. Сүзләр белән аңлатып булмас биләр коласында күргән матурлыкны. Ләкин сүзләр кирәкми сизергә минем аны яратуны. Аны яратуны. Мин ярату хисен үз эчемдә җылатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Биләре. Мин
жалатып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Мин яратып хисен үз эчемдә җылытып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Синең кулыңда Күпмегенне югалсам, йылдызлар һаман атыла, сәңгәр күктә алар балкый. Йөрәгем күпмеген әлешкә ярылса да, ул яңа көч белән чәчәк атар. Нурыңны сакла, синең кулың буш булмас без булганда, бездә син булганда, яратуыл син, матурлык ул син. Мин яратып хисен үз эчемдә җылытып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Мин яратып хисен үз эчемдә җылытып йөрәк түрендә алмагач үстерермен. Бармак очларын аның кызыл төсенә кертермен. Күңелемдә саклап мин мәңгегә урын бирермен. Уйдет навсегда, что еще сказать? Знаешь, танцы могут подождать. Суета уйдет навсегда, ну что еще сказать? Важно знать, куда идти, верный путь в жизни ищут все. Порой безучастен этот город, но с каждым шагом ближе я к мечте. Я вижу только цель, и только цель. Может, слыву сумасшедший, но есть прицел. Боль и испытания, только ты. Знает мир, я не боюсь преград, я вижу только цель. Папа мне сказал когда-то, если мечты зовут, попробуй же их исполнить, они тебя найдут. Каждый день в трудах провожу теперь, но пусть пока не без потерь.
Сәләткә бәйле хатирәләр аеруча җылы булып кала күңелләрдә. Хәтерлим мин дә сәлкеш кебегрәк дәресләрдән качырга тырышып, әйдаман буларак инде ул дәресләрдән качучыларны күзәтеп йөргәннәрне. Кызыклы ирония. Ә нинди җылы хатирә бит. Кызык. Хәзерге сәлкеш әйдаманнарның хатирәләре ничегрәк икән? Әйдәгез, аларның үзләреннән сорыйк. Бүген безнең студиябызда кунакта беренче тапкыр сәләттә булган сәлкеш Аделина һәм тәҗрибәле әйдаманыбыз Алия апа. Беренче тапкыр сәләт җиренә аяк баскач, һәр кешенең үзенчә фикерләре һәм хис-кичерешләре туа. Әмма дә барысын да берләштерүче бер күренеш бар. Ул шушы урынга кискен генә һәм шиксез мәхәббәт уяну. Аделина, синең хис-кичерешләрең ничегрәк? Беләсезме, сөйлисе әйберләрем бик күп. Иң беренчедән ул бертуктаусыз хәрәкәт. Ул тарих, ул мөмкинлек, ул программа нинди кызык. Анда без тренерләрне кычкырабыз, җырлыйбыз да, биебез дә. Хәтта сәләт ул гырләп торучы мюзикл. Jack and Jill went up the hill to back to bed at water. So they say the subsequent fall was inevitable. They never stood a chance, they'd written that way. Innocent victims of their story, like Romeo and Juliet, just wasting in the stars before the heathen met. That's love and fate and the touch of stupidity with wrong and all. But her publicly happily the endings are often a little bit gory. I wasn't why they didn't just change their story. But all we have to do beats songs, but surely sometimes you have to be a little bit naughty. Just because you find that life's no fate doesn't mean that you just have to grin and fade. If you always take it on a chin and wait, nothing will change. Even if you're little, you can do a lot. You must let a little thing like little stop you. If you sit around and let him get on top you, might just well be saying you think that it's okay, and that's not right. Cinderella in the cellar didn't have to do much, as small as I could tell. Her godmother was too that's very, and suddenly her lot was a lot less scary. But wasn't, you haven't got to bury it to fix it. Sometimes you have a little bit of mischief. Just because you find that life's not fate doesn't mean that you just have to grin and fade. If you always take it on a chin and wait, nothing will change. Even if you're little, you can do a lot. You must have had a little thing like little stop you. If you sit around so let him get on top you, might just well be saying you think that it's okay, and that's not right. You have to put it right. The slip of the bolt is a tiny revolt. The steers are bolt in the click of a floorboard. The storm can begin, but if love is going, the tiniest might pass the mightiest thing every day. Starts with a tick of a lock, all escapes. Start with a click of a lock. You're stuck in your story. I want to get out. You don't have to cry. You don't have to shout. 'Cause if you're little, you can do a lot. You must select a little thing like little stop you. If you sit around and let him get on top you, won't change a thing.
for me. Nobody but me is gonna change my story. Sometimes you have to be a little bit naughty.
like the scuff on a pair of old leather boots, like the blue collar red dirt attitude, like a 38 made out of brass, tough like the stuff in your grandpa's glass. Life's gonna do what it does, sure as the good Lord's up above. I'm cut like a diamond shining in the rough. Tough. Come on, take a ride with me. Like the 808s beating in the trunk in Atlanta, it was tough. It was kinda hard for me. Crawling through the mud, I couldn't find love, then we came up. Look at what we are, baby. Standing through the storm, still shining like a diamond in the rough. Still shining, and that's hard. If you ever lost someone that you love, through the pain, gotta show and give them light. Still family if you're wrong or you're right. No matter we together, it's not something that you wanna do, it's just something you going through. Tough like the scarf on a pair of old leather boots, like the blue collar red dirt attitude, like a 38 made out of brass, tough like the stuff in the grandpa's glass. Life's gonna do what it does, sure as the good Lord's up above. Cold like a diamond shining in the rough. Tough. Tell me how it's hard for you. Like the nickel on strings and your good old Gibson guitar. Tell me what it feel like. Like the smoke in the jaw of y'all and the way you talk slow. Oh yeah. Like the songs that your mama sang to you, and the way that it makes you tell the truth. If you come from where you come, then you were born tough. Say where you come from. It's not what you wanna do, it's what you're gonna do now. There's no place to run. If that's what you're gonna do, what am I gonna do? Like the scarf on a pair of old leather boots, like the blue collar red dirt attitude.
Би әйдә бие боз. Оп! Білесіз мен нәрсе хатırlayayım? Элек-электен шулай бергелеші бию қойғанырбыз. Құралы, элек-элек дегеш, Сәлет Хатирәләр альбомында өзім білен алған еді бит. Қойшандыр, менің әйдаманларым да Сәлет дүниясы білен шулай танышқаннар еді. Хәзір, менің дә ширатым келіп жеткендір. Аделина, келелі мұнда әйді біргелеп қорайбыз. Әйдә, тик әйдә бүген артқа таба карыйбыз. Барысында искә төшереп, ала бит кызыкрак. Әйдә, құралы, менә монысы біз көптен түгел футбол ярышында жон аттық, сірәнәр қышқырдық. Ә менә бу бию кичәсендә без җиңү яуладык. Кызык хәл. Ул кичке чор алдыннан мин әйдәман янына килеп, мин беймим, мин куркам дигәч, ул миңа шулай җавап кайтарды. Иң мөһиме, син матур бейсең һәм шуннан ләззәт аласың. Шуңа куркуларыңа сиңа барыбер. Синең сүзләрең артык кыланам дип, бала чагым бетеш табалмам дип, тагын бер елым үтте, тик акылым күбәймәде. Үз казанышларыңны күрсәтәсең, синең сыман булырга дип әйтәсең, киңәшләрең бик каты, күптәннән инде арытты. Мин сиңа аңлатам яңадан, өйрәтмә мине ничек дөрес яшәргә, синең сүзләреңне яңадан ишетмим. Йөрәгем гүзәллеккә омтыла, кулларым зәңгәр күккә тартыла, миңа барыбер нәрсә минем уенда, чөнки барысы да күңлем өчен ясала. Көнне озатып көнне каршы алам, вакыт озатырмыш алга бара, шуннан нәрсә әйтсәң, миңа барыбер мине күз юлым белән бара. 25-тә иле, тапта таруңан киле, кызыл диплом алып көнәрең буенча эшеңне киле, ата-аның җилкәсендә җиткән сиңа яшәргә, бу яшьтә табырга кирәк үзеңне эзләргә. Кая хатының синең, кая фатирың синең, кайчан үсәсең, өйләнәсең, син туйдырдың мине мондый сорауларың белән, бары башыма керми, башкалар эшләгәнне мин эшләргә тиешмени? Мин сиңа аңлатам яңадан, өйрәтмә мине ничек дөрес яшәргә, синең сүзләреңне яңадан ишетмим. Йөрәгем гүзәллеккә омтыла, кулларым зәңгәр күккә тартыла, миңа барыбер нәрсә минем уенда, чөнки барысы да күңлем өчен ясала. Көнне озатып көнне каршы алам, вакыт узатырмыш алга бара, шуннан нәрсә әйтсәң, миңа барыбер мин тик үз юлым белән барам. остановиться. 140, скорость на край света, направление ветра. Были связанные ленты красного заката. 140, скорость на край света, направление ветра. Были связанные ленты красного заката.
I put a spell on you because you're mine. You better stop the things you do. Oh, I am lying. I am lying. You know I can't stand it. You're running around. You know better than it. I can't stand it when you put me down. Oh, I put a spell on you because you're mine. You know I love you, I love you, I love you. And even if you don't want me to, even if you don't want me, why did you do this to me? You're running around, you know better than it. I can't stand it when you put me down. Oh, I put a spell on you because you're mine. You're mine. You're mine. Я разный. Я натруженный и праздный. Я цели и нецелесообразный. Я весь несовместимый, неудобный, застенчивый и наглый. Злой и добрый. Я так люблю, чтоб все перемежалось, и столько всякого во мне перемешалось от запада и до востока, от зависти до восторга. Да, я знаю, вы мне скажете, где цельность. О, в этом всем огромная есть ценность. Я вам необходим. Я доверху завален, как сеном молодым машина грузовая. Лечу сквозь голоса, сквозь ветки, свет и щебет, и бабочки в глаза, и сено прет сквозь щели. Да здравствует движение, и жаркость, и жадность, торжествующая жадность. Границы мне мешают. Мне неловко не знать Буэнос-Айреса, Нью-Йорка. Хочу шататься сколько надо Лондоном, со всеми говорить, пускай на ломаном, мальчишкой на автобусе повисшим. Хочу проехать утренним Парижем, хочу искусства разного, как я. Пусть мне искусство не дает житья и обступает пусть со всех сторон. Да я и так искусством осажден. Вгрызаюсь в книги и дрова таскаю. Грущу, чего-то смутного ищу. И алыми морозными кусками арбуза августовского хрущу. Пою.
не пью, не думая о смерти, бросаюсь, падая в траву. И если я умру на белом свете, то я умру от счастья, что живу. Так хотела сказать, что ты больше не нужна. Так хотела сказать, что больше не влюблюсь в тебя, но сердце выскочит тут же из груди. Разум чувством говорит: постой, подожди. Мне сказали, что пройдет, просто подожди. Не помогло, что еще могло произойти. Говорят, время лечит, да и сам я говорил. Сюда песня про любовь, о чем ты говоришь. Опять рассвет, уже светло, а я не спал. В обходящих пусто, что бы я ни написал. Ну, конечно, все же спят, я такой один. Путь твоему сердцу словно очень длинный серпантин. Ты наверняка сама не поймешь, что эти строки я, любя, посвятил тебе. Ты с виду так скромна, и это твой типаж. Я тебе не подхожу и забираю свой багаж. Я тебе не подхожу, сам это знаю. Но возвращаясь назад, снова не понимаю. Но я же вроде неплох, и ты сказала сама, у психолога не прошла. Так хотела сказать, что больше не нужна. Так хотела зависимости от тебя. Но сердце выскочит тут же из груди. Разум чувством говорит: постой, подожди. Нету иммунитета к твоей красоте. Хотя и думал, что давно обрел, теперь хочу идти. Даже если я пойду в душе, останусь в темноте, тебя не будет рядом, я уверен. Так хотела сказать, что ты больше не нужна. Так не хотела зависимости от тебя. Но сердце выскочит тут же из груди. Разум чувством говорит: постой, подожди. Нету иммунитета к твоей красоте. Хотя и думал, что давно обрел, теперь хочу идти. Даже если я пойду в душе, останусь в темноте, тебя не будет рядом, я уверен.
94 елда үз ішін Татарстандағына башлап жіберген сәләт хәрәкәте. Хәзер Башкирияда, Чувашияда, халыкара форумнарда башкара. Сәләт үсә. Сәлам, ничек хәлләрегез, кәйфләрегез? Шәп! Алда гөлкәй, монда рәхәт, шуны белхәй. Алда гөлкәй, монда рәхәт, шуны белхәй. Нәрсәләр бара, монда нәрсә эшлисез? Менә Айгөл апа җанлы сәләт эфирының чираттагы чыгарылышы җылы хатирәләргә багышланган дип атала. Шәп. Вали апа, ә кем бу? Аделина, бу Айгөл апа. Ул синең һәр соравыңа җавап та бирер. Айгөл апа, карагыз әле, бу сез түгелмесең? Без инде үзебезнең балачагыбыз турында сөйләдек. Бәлки, сез дә сөйләрсез безгә. Вау, бу чынлап та бу минем беренче тапкыр сәлкеш булган вакытым. Әле дә хәтерлим, 2006 ел, ә инде сәләт белән мин бергә үсәм. Менә сезнең кебек сәлкеш тә булдым менә, сары галстуклар алдык, аннары Айдаман да булдым, Баҗитәк тә. Сәләт белән мин бергә үсәм. Һәм минем сәләт белән күп кенә матур җылы хатирәләрем бәйле. Һәм иң мөһиме, мин сәләткә бик рәхмәтле. Ә инде яхшы эшнең нәтиҗәсе менә нәкъ сездә күренә. Чөнки менә апа-абыйларыгызның барлык тырышлыклары алар сезнең өчен сәлкешләр. Сәлкешем, барысы да синең өчен. Твои руки запомнят меня, как летний дождь. Улыбаясь, когда ты навстречу мне идешь. Ты мне веришь, знай, а я верю лишь тебе. И все то, что было до, сгорает в огне. Все конверты порваны, мосты разрезаны. Мы с тобой, как дети, невероятно влюблены. Засыпая рядом, я шепчу нежно обняв. Ты же знаешь, эта песня только для тебя. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь, кричит. Все громче, все ближе. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь, кричит. Все громче, все ближе. Эти строки превращаются в новый куплет. Если ты не рядом, мой выключается свет. Но всегда в окне моем огонь тихо горит. Это ты по мне скучаешь где-то там внутри. Нарисованные стены картонных домов. Там, где люди запирают сердце на засов. Забери его, никому не отдавай. Ведь когда ты рядом, это похоже на рай. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. ноты падают, как дождь, кричит. Все громче, все ближе. Эта песня для тебя, слышишь? Моя музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь, кричит. Все громче, все ближе. Эта песня Для тебя. ты же это понимаешь, любовь моя. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono italiano. L'Italia gli spaghetti al dente, un partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, canarino sopra la finestra. Poi
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare solo piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono italiano, un italiano vero. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare solo piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono italiano, un italiano vero. На лету завязана, развязалась ленточка, на ходу украденная чужая жизнь. Правильно, неправильно, а какая разница? Надо больше двигаться и меньше говорить. Правильно, неправильно, а какая разница? Надо больше двигаться и меньше говорить. Я у друга спрашивала, где мой друг скитается. Ой, вижу, да не хочется другу говорить. Правильно, неправильно, какая разница? А слово можно вылечить, а можно и убить. Правильно, неправильно, а какая разница? Слово можно вылечить, а можно и убить. По бумаге кляксою жизнь вся растекается, и не получается мне мало говорить. Вам нравится, не нравится, а для меня есть разница. В слове бы предательство корень заменить. Нравится, не нравится, для меня есть разница. В слове бы предательство корень заменить. На лету завязана, развязалась ленточка, на ходу украденная чужая жизнь. Вам нравится, не нравится, а для меня есть разница. А слово можно вылечить, а можно и убить. Нравится, не нравится, а для меня есть разница. В слове бы предательство корень заменить. Мама рядом была вслух впереди. Это пролетало, начинались дожди. Слишком быстро, слишком быстро. Распался вечер и кончался пломбир. Я смотрел на то, как изменяется мир. Слишком быстро, слишком
летят мысли, о чем стучит сердце в грудь. О, я знаю, ты знаешь, я верю, ты веришь, и сможешь ответы найти. Лети, лети, лети. Далеко, высоко, далеко, далеко, высоко, далеко. Отражение в лужах разбивай на куски. Почему так быстро посидели виски? Это слишком быстро, слишком быстро. А где же песня мамы, что звучала вчера? Мне пока что рано уходить со двора. Это слишком быстро, слишком быстро. Куда летит время? Куда летят мысли? О чем стучит сердце в грудь? Я знаю, ты знаешь, я верю, ты веришь, и сможешь ответы найти. Лети, лети, лети. Далеко, высоко, далеко, далеко, высоко, лети, лети, лети. Следы. Еще под кожей бьется пульс, и надо жить. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыхание ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Выжженной траве по тонкому льду.
Я боли не боюсь, ее там нет. Я больше, может, не вернусь, а может, я с тобой останусь. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыхание ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом, светом. Останусь пеплом на губах, останусь пламенем в глазах, в твоих руках дыхание ветра. Останусь снегом на щеке, останусь светом вдалеке. Я для тебя останусь светом. Мин калам. Альбом инде карап бетердем бугай. Һәм гырлык белән әйтәмен. Мин яраттым һәм яратам. Яраттым сине әйдаманым, яраттым сине башитыгым, яраттым сине сәләтем. Һәм мин калам. Дустым, әйдә минең белән. Тик бер кагыйдә. Елмай һәм бер кашанда уфтанма. Kebek udedip şol şeşini kursen de uftanıma Yaz kile de gide ömür şolay uftanıma Yaz kile de gide ömür şolay uftanıma
She pulls me in enough to keep me guessing. And maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking around it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. My equaling my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. She said that she's never afraid. Just picture everybody make it. She really doesn't like the fame. Not really into hesitation. Pulls me in enough to keep me guessing. Oh, and maybe I should stop and start confessing. Confessing, yeah. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Lost our minds and we took it way too far. I know it'd be alright. I know it would be alright. By my side, stumbled in a dark. I know it'd be alright. We'll be alright. Cause if we lost our minds and we took it way too far, I know it'd be alright. I know it would be alright. By my side, we stumbled in the dark. I know it'd be alright. We will be alright. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibitions. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. Oh, oh. There's nothing holding me back. There's nothing holding me back. Дайте шуму! Почему не... Каждый третий вторник, каждый второй месяц, в 9:48 или просто в 10. Собираюсь духом, беру себя в руки, выхожу из дома утром, не за
что полюбит все твои трещины, могут сначала казаться зловещими. Те, кто полюбит все твои трещины, могут разобраться все твои вещи. Те, кто полюбит все твои трещины, любим сложа руки и тянем будто вечный. Уходя рискуем больше не зажечься, слепо верим слову, истинно беспечный, Леву коротечно. Ночью придет сновидениями вечными тот, кто полюбит все твои трещины. Может мужчина, может быть женщина, то, что полюбит все твои трещины. Полюбит все твои трещины. Может быть женщина, то, что полюбит все твои трещины. Там, где полюбят все твои трещины. Жанлы сәләт эфирларының чираттагы чыгарылышының да озагына якынлашабыз. Күңелгә хәтта күпмедер моңсу, чөнки жылы хатирәләрне дә искә алдык. Инде эфирыбызны тәмамларга да вакыт җитте. Әмма мин бәхетле, чөнки минем янда шундый шәхесләр һәм якты күренешләр. Мин сизәм, алда мине тагын да күңелле мизгелләр көтә. Рәхмәт сезгә бергә булганыбыз өчен.
киләсе чыгарылышларга кадәр. Ә хәзер әйдәгез бергәләп киттек бөтен дөнья буйлап, үз юлыбыз буенча чабабыз. Сәләтле хатирәләр дигән концерт тәмамланып та килде. Зур рәхмәт безнең барлык катнашучыларыбызга. Зур рәхмәт чыгыш ясаган сәлкешләргә, апалар, абыйларга, остазларга һәм инде сезгә безнең яраткан тамашучылар. Әйнде хәзер безнең сезнең өчен тагын берничә бүләгебез бар. Аның өчен әйдәгез барыбыз да сәхнә янына килик, тиз генә килегез. Һәм инде сәхнәгә мин Динә апаны чакырам. Безнең медиа үзәгенең хезмәткәре. Әйдәгез Динә апаны сәламлик. Ярый дуслар, беләсезме, безнең берничә сорау бар инде. Мен башында минем сез менә җыелганда, сезгә безнең концерт ошадымы? Сез менә аңлагансыздыр, сәләтле хатирәләр һәм инде сез үзегездә бүгенге менә булган монда барлык сәлкешләр 2024 елда уздырылган медиа биләр форумының сәлкешләре сез барыгыз да сәләтле хатирәләрдә калачаксыз, афәрин.
Мин бик шат сезнең елмайларыгызны күрергә. Һәм инде әйдәгез хәзер бергәләшеп безнең камерага да елмаек. Шулай бит. Безнең шундый традиция бар. Һәр форум сайын без киләсе форумга сәлам җибәрәбез. Һәм ничек моңсу булмаса да, бу безнең шундый соңгы видео. Чөнки киләсе форум безнең соңгы 6-нчы булачак. Хәзер мин берничә сүз камерага әйтәчәкмен дә, аннары сездән, бөтенегездән дә сәлам сүзен ишетергә телим, ярыймы? Мин монда әйтәм, медиа биләр форумыннан алдынгылар биләр форумына кайнар. Алкышлыйбыз, кычкырабыз, менә бу кулларны селкибез. Это была репетиция. А менә хәзер видеога яздырабыз. Так, әйе. Традиционный просмотр себя. Ярый, зур рәхмәт, Дина апа. Дуслар, безнең инде 5-нче форумда тәмамланып килә. Һәм шуңа күрә медиа биләр форумына, алдынгылар биләр форумына кайнар. Yo! Афәрин! Ага, это была репетиция, еще раз. Все хорошо, дуслар, әйдәгез тагын бер. Сәлам барыгызга да. Ниһаят түгел әйдәтә яңадан. Дина апа, һәм мин ялгыштым. Барыгызга да сәлам. Безнең медиа биләр форумы тәмамланып та килә. Шуңа күрә медиа биләр форумыннан алдынгылар биләр форумына кайнар. Афәрин! Менә шундый кайнар сәлам. Әйе, сез онытмагыз безне, без онытмабыз сезне. Әйнде безнең тагын берничә бүләк бар. Әйдәгез искә төшерик, безнең медиа үзәге һәр көн саен безнең өчен төрле фоторепортажлар әзерләде. Шулай бит. Әйдәгез шуларның берсесен һәм инде соңгысын хәзер экраннарда карап үтик. Игътибар экраннарга. Афәрин! Афәрин, дуслар, инде